Kanalizatsiya suyu. Grubi etsem buklu su taşıyorlar. Benim bokşam erezen. Mene ol bokşaga çıkıp bulmuyor. Bir elip bulmuyor işi olduna çıkıp. Елизавета Малованың үйі ортындағы канализация шықыры шунда сағатына 2-3 тапқыр шәһәрнең башка ягынан алып келген пычрак су агызалар. Шушында менә боттылар. Берсен-берсе тортышалар. Бында кадәр килеп җитә алмагачыннан, груз белән төшкәченнән, ышангыны ташлады. Буклы суны менә премер шушында агыза. Бүтән проблема да менә биредә шушындый ташыю салып куйгач башлана. 1 ел элек биредә әле чыкыр йырын булган. Инде хәзер биредә насос канализация системасы да корылган һәм янда гына люк. Күрәмсең, коммуналь хезмәт күрсәтүчеләр иң ансат һәм җиңел юл сайлап эш итәләр. 2018 елда канализация юлын Преовражная урамы буйлап үткәрәләр. Гәрчә бу урамда яшәүчеләрнең күбесе аңа кушылмаган. Канализация трубасы яныннан ук эчә торган су трубасы да уза. Суны мондай былай гына карап белеп булмый, шилеккә агызып торсаң суны, шилекнең төбендәге лойлалана. Линолник ясамадылар. Bütün яңгыр сулары общий урамнан агып төшә капка төбенә. Без даже утырбаларны кая салырга да белмибез үзебез. Ничек булган шулай эшлибез дип әйттеләр. Үзләре казыганда канализацияны. Ташладылар, киттеләр, белән эшләмәделәр. Шунда бүген Мамадышта үзәкләштерелгән канализация юк. Шуңа да шәһәрнең башка күп катлы йортларының суын монда алып килеп түгәләр икән. Мамадыш хакимияте әлеге проблемадан хәбәрдар булып чыкты һәм барда законлы дип белдерә. Мин бит әйтмим Казахстан, мин ничек городны обслуживать тиешле. Бу специальный экологы белән согласованный сливная колодец. Если без программы хәзер үткәрәбез, именно на улице Горько будет сливная другая яма, специальная камера называется. Аның кисенә чыдап булмый бит. Сосы ул. Законда булса да бәхәс тынмый. Сосы исенең көчле түгеллеген дәлилләргә тырышып булса кирәк, ассенизатор чакырып канализация суын люкка агызып күрсәттеләр. Янәсе ис килми. Ничек хәл итеп була? Менә шул берничә точка придется терять водоканалга. Кайда слив производителя була инде. Но аблай без алга тоже запрет бирәмибез. Монда сливать магазин. Ахырдан безгә хәбәр итүләренчә, бу люкка канализация суы агызуны киметәчәкләр. Инде киләсе елда да иске станцияны төзекләндереп, шакшы суны шунда агызырга мөмкиннәр. Мамадыш районыннан Айзат Шаймарданов, Марат Зайдуллин, Яңа Гасыр каналы. Смотрите все новости дня, программы и фильмы в наилучшем качестве на YouTube-канале ТНВ. Подписывайтесь.